Яшь нәфис сүз осталарының җиңү кайта авазы муниципаль конкурсы быел дистанцион узды. Жюри катнашучыларны җибәргән видеолар буенча бәяләде. Исегезгә төшерәбез, узган ел финал Күкчәчәк балалар бакчасында узды. Конкурс Мәгариф идарәсе һәм Татмедиа акционерлык җәмгыяте филиалы Зәй информның уртак проекты. Җиңүчеләр һәм призерлар видеосы Зәй уфыклары, Зәй яңалыклар сайтларында урнаштырыла, Зәй ТВ эфирында 88 FM ешлыгында Зәй радиосында яңгырый. Әлеге шартларда яшь конкурсантларны узган елдагы кебек бергә финалга җыймадылар. Сойлап алу этабы һәр балалар бакчасында узды. Әти-әниләр шигырьләр сөйләүче балаларының видеоларын җибәрде. Конкурс проводится среди детей 4 и 7 лет. Конкурс 4-7 яшьлек балалар арасында уздырыла. Быел муниципаль этапка 87 эш тәкъдим ителде. Әти-әниләр дә, балалар да конкурска бик җаваплы карадылар. Нәфис сүз осталарының тышкы кыяфәте дә аларның ничек итеп шигырьнең характерын, әсәрдәге геройларның халкын ачып бирә алулары сокландырды, ди Светлана Иванова. Конкурс балаларның яшьләренә карап 3 төркемдә 4 номинациядә уздырылды. Жюри әгъзалары барлык видео роликларны карады һәм алар арасыннан иң яхшыларын сайлады. Һәр яшь категориясендә 1-нче, 2-нче, 3-нче урыннар, шулай ук номинацияләрдә җиңүчеләр билгеләнде. Конкурсның гран-приен Кызыл Калфак балалар бакчасында тәрбияләнүче Агата Апчаева яулады. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Татарстан хәбәрләре.